Италияда Азнакайның җитәкчесе Марсель Зуфарович безнең дә бәйрәмгә чакырды. Сездә сәгать 2-дә чара була бик матур. Менә нәрсә әйтәсе килә. Без инде хәзер илне сакчылар дип әйтәбез. Элекке Советлар Союзының гаскәренең бәйрәме белән 23 февральдә ел сайын очрашабыз. Менә әйтергә кирәк. Без инде күбрәк сөйлибез хәрби патриотик турында. Мин әйтерим, безгә кирәк 3 юнәлештә эшләргә. Беренче патриотик эш, икенчесе интернационал һәм ничек була татарча нравственность әхлак тәрбия буенча эшләргә кирәк. Күбрәк без хәрби турында, хәрби эштә дә кирәк. Ләкин беренчедән без һәр кеше яшьләр чиратта әйтергә кирәк, беренче чиратта яратырга тиеш үзләренең әти-әнисен, үзенең авылын, туып үскән җир мәктәбен, районын һәм шәһәрен. Шуннан соң ул хәрби хезмәткә барсынмы бундый. Ул үзенең илен яратачак һәм аны саклаячак. Икенчедән без моны соңгы вакытта интернационал дигән сүзне оныттык, чөнки диннәргә бүлдек, милләтләргә бүлдек, ләкин кешеләр дус булырга тиеш, милләтләр бер-берсен хөрмәт итәргә. Ләкин үз милләтен беренче булып чиратта яратырга кирәк, шуннан күршеләрне дә онытмаска. Өченчедән әхлакый буенча әйткәндә, менә һәр яшьләр күбесе тәрбия югалып бара бездә. Менә троллейбуста, автобуста бара зур шәһәрләрдә. Балалар олы кешегә урынны бирмиләр. Телефоннар белән алай утырып кына утыралар. Менә ул Урта Азиягә барганда, Кавказга барганда ни нәрсәне күрмисең. Һәр вакыт яшьләр олы кешене хөрмәт итәргә тиеш. Шул тәрбия менә ул патриотик та шуннан килә. Шуның өчен мин 23-дә бүтән Азнакай кешеләрен, Азнакайның җитәкчеләре, авылда яшәүчеләрне, шәһәрнең үзендә яшәүчеләрне бу зур бәйрәм белән котласын килә. Чөнки бу ирләрнең генә бәйрәме түгел, бу бәйрәм хатын-кызларына, чөнки әти-аналар һәр вакыт җегетләрне хәрби хезмәттән көтеп калалар, кайгыралар, борчылалар һәм алар исән-сау кайтса, шатланып кайталар. Менә әле генә күптән түгел афганчыларның сугыштан кайтуына 30 еллык булды. Ләкин безнең күп җегетләр менә Татарстанда 296 җегет торып калганда, Россия буенча күбрәк. Һәм әле шушы көндә генә безнең редакция хәтер китабы 2 томлы афганчыларга багышланган Татарстан җегетләренә багышланган китап чыгарды. Шунда санын караганда, элек без әйтә торган 9000 Татарстанга булган, оказывается 11494 кеше катнашкан. Соңгы вакытта гына менә 30 елда безнең 1000 кеше үлеп киткән. Шуларның безнең дөньяда. Бер генерал әйткәнчә, элек армиядан кайткан җегетләрнең батальоннары бушап бара, ләкин теге дөньяда батальоннар күбәеп бара дип. Шуның өчен исән саулык телим һәр кешегә, Азнакай халкына беренче чиратта кемнәр армияда хезмәт иткәннәр, кем армияга якын, һәр берегездә сәламәтлек, уңышлар беренче чиратта.